Кеше үзе фән, әдәбият, сәнгать ярдәмендә кешене үзен үзе аңларга, белергә тырыша. Әгәрчә бер сер ачылгандай булса, икенчесе чыга, өченчесе беленә. Аларның очына чыгарлык түгел. Әгәр дә без кеше турында бөтенесен дә белеп, серләрен ачып бетерсәк, фәннең дә, әдәбиятның да, сәнгатьнең дә һичбер нинди хаҗәте калмас иде. Хәтта кешенең үзенең кызыгы бетәр иде. Серсез, нисез, шар ялангач калгач, үтеген үтә күренеп торгач, бар мөлкәте белән. Тормышның үзендә, хакыйкатендә азагынача белеп бетерү мөмкин түгел. Ачылган хакыйкать, чагыштырма хакыйкать. Абсолют дөреслеккә барып җитеп булмый. Кеше күрәсен күрми, гүргә керми ди халык. Кешенең язмышы маңгайына язылгандай иске китап. Кешенең физик һәм рухи хәле программалаштырылгандай гыйлем. Кеше язмышлар, уй-тойгылар төене ди әдип. Һәркем адәм баласы кичергән күргәннең күбесен үз башыннан үзенчә үткәрә торгандыр мөгаен. Гомер юлында һәркем күпме кайгы шатлыклар күрми, рәхәт, изалар кичерми, нинди мөгамәләләргә, мөнәсәбәтләргә тармый, күпме мәхәббәт, гыйшык, гыйшрәт утын татымый. Азмы кискен хәлләр, язмышлар, шаклыклар белән очрашмый. Нинди ут соларга төшми, күпме хыял дөньясында йөзми дә, абайламый азмы сөрлегеп китми. Карт кеше дөньядан киткәндә, ул инде ашасын ашаган, яшәсен яшәгән дип тиктә әйтмиләр бугай. Әдәм эчендә әдәм бар. Кеше дигәнең күздә күңел. Кеше дөньяга бер килә. Кеше күпкә сәләтле. Кешене урын аруландырмый, кеше урынны аруландыра. Кеше үзенә эшләгән эшне аңа дошманы да эшли алмый. Кеше чәчәк кебек. Үзе кайда, исе дә шунда. Ягъни кеше җирнең чәчкәсе. Вак чишмәләр елганы арттыра. Тирәнәя елга, зурая. Кеше гомеренә чишмәләрдәй еллар куя. Безгә ни чара? Чишмәләрдән арткан елга сымак һаман олыгая барабыз. Кичәгенә без малайлар идек, малайларга бүген агайбыз. Уйшанлана төштек. Ага-ага тирәнәйгән елга төсле без елга түбән ага. Ә без үргә. Без көчлебез. Чөнки кешебез. Елыга булып гомер ага. Бу дөньяда кемнәр кала. Юк мәңгелек түгел шул ул бер кемдә шатланырга кирәктер һәр көнегә. Сулар ага, дулкын кага, ярга еллар узан, йөрәк әрнеп ала еракларда, яшьлек торып кала. Ömür yalağa, vurma
izler salar. Mağlandıra ömür yılağa, uylandıra şımlandıra. Kaderlerin her gününden belerlik, tatulukta verdemlikte yaşarlık. Sular ağa, dulkın kağa, yarga yıllar uzan, yürek erine bala yıraklarda, yaşlık durup kalan. Ömür yılgan bir romalanıp ağa, elle ungan, elle sulgan kağa mangaylarga, tiren izler salar. Ömür yılgan ırmalanıp ağa, elle ungan, elle sulgan kağa mangaylarga, tiren izler salar. Ömür yılga tiren izler salar. Кеше хәтере хатирәләр чолбары. Аның түйін үзікләре, иреләре, ваклары бар. Күңелне һәр чак җылытып торганнары белән аралаш ишетеп куйганнары да юк түгел. Хәтер иләгенең шундый хасияте бар. Ул вак төягән каты кутысын иләп, иң иреләрен, күңелне җылытыр хатирәләрен өстә калдыра. Бала чагыңның бар хозурлыгы хәтереңдә кала. Беренче мәхәббәтең күңел түрендә яши бирә. Якын дусларың, кырдашларың онытылмый. Изгелек, яхшылык истән чыкмый. Яманнары йөрәгеңне бер үтеп ала да югала. Кеше яхшы хәтере әйбәт хатирәләре белән күркәм. Кеше хәтере күпләрне күңелендә яшәтә. Аксакаллар әйтмешли, хәтер кеше исән чакта тере, сүз булып ныгыса гомерлек, ташка уелса мәңгелек. Үткән гомернең яшәве хәтердә калганы. Киткән кешенең яшәве хәтердә сакланганы. Хәтер ул синең күңел хәзинәң, синең дөньяң. Хәтер иләге әлбәттә излексез или тора. Яшьлектәге хәтердә нык кала. Яшь хәтер күңелгә язса, карт хәтер күбрәк бузга яза. Кеше хәтереннән ил, йорт, халык хәтере оеша. Кеше күбрәк үз гомерен, туган тумачасын, дус ишен, нәсел нәсәбен хәтерендә нык тотса, халык хәтере буын, ару шәҗәрәсен, ил, йорт тарихын, ил батырларын, ир егетләрнең хөрмәтләрен нык саклый. Күркәм хәтере белән халык бөек. Халык хәтере аның тормыш, тарих, рухи байлык хатирәләре. Хәтерле халык тарихлы, зиһенле, күренекле халык. Кешеләр төрле-төрле. Әмма алар бер төрле елыйлар һәм бер төрле көләләр. Кешеләр төсе белән дә төрле-төрле. Әмма алар карамы, сарымы, акмы, әйбәтләре һәммәсе дә ак күңелле.
Дөньяда телләр төрле, әмма һәрбер тел ата-ана, җир, халык, икмәк, бәхет, яшәү, үлем турында, дөнья тормыш хакында уртак төшенчәләрне аңлата. Кеше үзен холкында күрсәтә. Холкы холыкка югамы, кыланышы ихласмы? Кеше үзен телендә күрсәтә. Сүз асылын беләме? Теле татлымы? Буш түгелме? Кеше үзен эшендә күрсәтә. Эш рәтен беләме? Эшлеклеме? Ялкаумы? Холкына, сүзенә, эшенә карап кешене бәһалибез. Кеше акылы сүзеннән, асылы гадәтеннән билгеле. Алтын күктән төшкән багалма түгелсең. Ягъни үзен кешеләрдән аерым әллә кем итеп тотучыга әйтелә. Адәм баласының асылы, нәселе бер. Ягъни туфракның туфрактан артыклыгы юк. Адәм белән адәм бер түгел. Кеше белән кеше арасы күк белән җир арасы. Кешедән кеше артык түгел. Кешедән кеше ким түгел, дөнья көтүләре тиң түгел. Су өстендәге камышның аслы бердер, нәселе бер. Бәгъзесеннән кант алырлар, бәгъзесеннән бурыя. Һәм шулай ук адәмнең дә аслы бердер, нәселе бер. Бәгъзесе баш авыруыдыр, бәгъзе күзгә тутыя. Тутыя ул күзгә сөртелә торган шифалы цинклы таш. Һич кемне үзеңнән түбән уйлама. Бәхет һәм сәгъдәткә ирешү хезмәт һәм зирәклек җимеше. Яши беләбезме дөньяларда вөҗдан кайлар белән килешеп? Син соң дисең, матур яшисеңме? Хөрмәт итеп ала кешене? Лаяксыңмы соң син йөртергә кеше дигән бөек исемне? Шундый сорау биреп бөгеп салдың. Бөгеп салдың мине бер көнне, бар бит әле, бар бит дөньяларда санга сукмаганнар беркемне. Җирдә дөрес яши белсә кеше, намус вөҗданына тап төшмәс, кайгы хәсрәтләрдән ерак булыр, бәхетсезлек аны ишетмәс. Уй хисләрем белән бәхәсләшә, йөрәк белән акыл пыр тузып, йөрәгемне үгетләгән булам. Сабыр бул дим, китмә син кызып. Матур яшигәле бу дөньяда, мактасыннар кылган эшеңне, горур йөртик әле, горур йөртик, кеше дигән бөек исемне. Зарланма син дустым тормышыңа, күпме генә кыен булса да, каршы торсаң иде язмышыңа, син һәр вакыт аңа буйсынма. Бәхет тау-тау булып күзе килми, күпме генә аны юрама. Мине бәхетсез дигән, нигә икән белми, яшә үзе бәхет дөньяда. Бәхет тау-тау булып үзе килми, күпме генә аны юрама. Мине бәхетсез дигән, нигә икән белми, яшә үзе бәхет дөньяда. Менгән шакта бейек тау башына, туктап каман ял итәм. Тау менгәндәй кеше язмышы да,
туктаганда шулай уйланам. Бәхет тау булып үзе килми, күпмеген аны юрама. Мине бәхетсез дигән нигә икәне белми, яшә үзе бәхет дөньяда. Бәхет тау булып үзе килми, күпмеген аны юрама. Мине бәхетсез дигән нигә икәне белми, яшә үзе бәхет дөньяда. Min bәхетле гомер юлларында сер бирмәскә телем ятларга. Каршы торсам һаман сынауларга, бирешмимен авыр чакларда. Бәхет тау булып үзе килми, күпмеген аны юрама. Мине бәхетсез дигән нигә икәне белми, яшә үзе бәхет дөньяда. Бәхет тау булып үзе килми, күпмеген аны юрама. Мине бәхетсез дигән нигә икәне белми, яшә үзе бәхет дөньяда. Мине бәхетсез дигән нигә икәне белми, яшә үзе бәхет дөньяда. Мине бәхетсез дигән нигә икәне белми, яшә үзе бәхет дөньяда. Dünya sirli, dünyadan kişi sirlerek. İksiz şiksiz şunday gajab hem sirli dünyadan şunun bir kichkinegina bir tügi jonli tiri kişinin tağında sirlerek buluvi gajabrak. Kişi o'zi bir dunyoday filosoflar. Kişi o'zining ko'nglini butun dunyoni siydiradi adiblar. Kishini bilgan dunyoni oshqanday aql egalari. Haq so'zlar. Kishi osha kishi yordamida dunyo oshila. Kishi bo'lg'angag'na dunyoning dunyoligi, qiziqligi bilina. Bor narsa sendan, sening aql qudratingdan boshlana tugilmasin kishim. Demak, dunyo o'zagi da sen o'zing. Adam bag'ri toshdan qati, maydan yumshoq. Adam guldan nazik, toshdan qati. Kishi uchun dirlab yongan o'tqa, o'rg'ilib oqqan suga kira. Tekening ortidan, otning oldindan o't. Kishining har yog'in aylanib o't. O'zine foydali kishi kishiga da foydali. O'zing nechik, men shulay. Kütar edim, kütar kishimda yo'q. Borar edim, qarshi kim olar? Bu dunyoning suratida bir kun ko'zlarimda irib yo'g'alar. Yo'g'alarlar ketib borasida qarashimning ufuqlarina kiyme ko'k kelib tiralarman bir kun g'umrim yilg'asining yarına. Mendan bari foyda umid etib do'stlar bo'lib yurgan do'stlar da yo'g'alarlar ketib. Men qolarman qum birtigin qisib ushlarga. Hozirga qutsiz yolg'izlikning shiqsiz tinlig'ini tuzmina kutim hozir bari o'zimni men. Qaytim hozir bari o'zimga.
Яңа көн туа бит хәерле иртә дип елмаеп эндәшәм үземә. Яңа көн туа бит хәерле иртә дип елмаеп эндәшәм үземә. Көзгеләр, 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 алар бит алдаша белмиләр. Акны ак, караны кара дип күрсәтә көзгеләр, көзгеләр. Язлары да үтә, җәйләргә ни җитә, тик көзләрдә йөрмәс адашып. Әле бит тыштамай, синдә бит гел малай, дисәңче әй көзге алдашып. Әле бит тыштамай, синдә бит гел малай, дисәңче әй көзге алдашып. Көзгеләр, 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 алар бит алдаша белмиләр. Акны ак, караны кара дип күрсәтә көзгеләр, көзгеләр. Көзгеләр, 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 кешеләр шикелле түгелләр. Акны ак, караны кара дип көзгеләр алдаша белмиләр. Мин малай чагында шукшаян ут иде бу күзләр. Тик хәзер яман су, сагышлы һәм моңсу, карашын төбәгән көзгеләр. Тик хәзер яман су, сагышлы һәм моңсу, карашын төбәгән көзгеләр. Көзгеләр, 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 алар бит алдаша белмиләр. Акны ак, караны кара дип күрсәтә көзгеләр, көзгеләр. Көзгеләр, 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 алар бит алдаша белмиләр. Акны ак, караны кара дип күрсәтә көзгеләр, көзгеләр. Алар бит алдаша белмиләр. Акны ак, караны кара дип күрсәтә көзгеләр, көзгеләр. Көзгеләр, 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 кешеләр шикелле түгелләр. Акны ак, караны кара дип көзгеләр алдаша белмиләр. Акны ак, караны кара дип күрсәтә көзгеләр, көзгеләр. Көзгеләр алдаша белмиләр. Кешегә иң авыры үзен белү. Кеше үзен үзе таныса, акылы җитешкән булыр. Тормышны белү гыйлем, үзеңне белү һөнәр. Үз авырлыгын беркем дә сизми. Үз гаебеңне үзең бел. Үзен белмәгән кеше бер кат надан, үзенең белми икәнен дә белмәгән 4 кат надан. Үзе белгән инсаф белер. Үзен белгән кешене дә белер. Үзен танымаган кешене танымас. Үзеңне бел дә түргәмен. Үзеңне беләсең килсә, кешеләрдән сора. Үзең нинди көзгең шундый. Үз хәлеңне үзең бел, үзең җыла, үзең көл. Һәр кем үзенә үзе әллә кем. Атың башын каты тот,
нәфсең буйлап китмәсен. Башта үзеңне төзәт, аннан кешене өйрәт. Нәфес килсә, сабыр качар. Оятыңа ялчы бул, нәфсеңә хуҗа бул. Тәнеңә баш булмасаң, ул сиңа баш булыр. Үзенә үзе баш булмаган кешеләргә баш булмас, булса да озак тормас. Үзен үзе тыймаган кеше арасына сыймаган. Үзең тыйылмаган эштән башкаларны тыйма. Һәр кешенең үз нәфсенә җитсә кеше, дәрәҗәдән коры калмас андый кеше. Берәүне танышы кунакка чакырган икән. Ашаткан ашы, сыйлаган сыйлары бик ошаган моңа. Аш, бүтән сыйларың бик тәмле булды. Миңа да өйрәтсәңче шулай тәмле әзерләргә дип үтенгән кунагы. Аш-су хәзерләүнең әллә ни хикмәте юк, дигән хуҗа. Аңа чамалап тозын, борычын, майын, бүтән тәм-томын куша белсәң, шул җитә. Бу адам өенә кайткач, аш-суны танышныкыннан да тәмлерәк итеп әзерлим әле дип, тозын, борычын, бүтәнен үк ул әйткән чамадан күпкә арттырып салган иде, азыгы ашап булмый торган тузлы, үтә борычлы, шыр майлыга әйләнгән дә куйгандай. Без үзебез дә шул адам кебек. Аш-суыбыз тәмлерәк, сәламәтлегебез шәбрәк, йөзебез матуррак, акылыбыз артыграк булсын дигәндәй, еш кына чамаларны ашып, көткәннең киресен эшләп куябыз түгелме? Аш-суларның да тозын, борычын, тәмләткечләрен күпкә арттырып, үтә әшигә, үткергә күнәбез. Ашказаны бауырларыбызга зыян гына итәбез. Сәламәтлегебезне ныгытабыз дип, я чамадан артык йөгерәбез, йөрәгебезгә артык көч төшерәбез һәм йөрәгебезне бозабыз. Ашыгу кешене савыктыруга мөһим чара икән дип, үзебезне аш тотып карыйбыз. Еш кына файдасына караганда зыянын гына тоябыз. Айрыша хатын-кыз йөзен матурлыйм дип, битенә чамасыз май, буяу, кершән-фәлән сөртә. Моннан соң бит бозыла, йөзенең табигый матурлыгы бетә. Бер танышым көн-төн гимнастика ясый. Көненә әллә ничә тапкыр йөгерә торган иде. Мин аннан да сау сәламәт, озын гомерле кеше булмас дип уйлый һәм үзенә дә шулай дип әйтә торган идем. Бер чак ул 60-ка да җитмичә кинәт кенә йөрәктән үлде дә куйды. Ярап карагач врачлар әйтте, йөрәген шул кадәр бетергән, иртә туздырган. Күрәсең, дөньяда һәр нәрсәнең үз чамасы бар. Шул чаманы чамалаган һәм тоткан кеше акыллырак, гомерлерәк, сау сәламәтрәктер мөгаен. Нигә икән кайбер кешеләрдә хис чамалы, акыл чамалы? Бер-беребезне чагып, йотар булып онытабыз шулай чаманы. Нигә икән кайбер кешеләрдә наз чамалы, сөю чамалы? Кимсетәбез олы кешеләрне, онытабыз нигә чаманы? Нигә икән кайбер кешеләрдә җан көзгесе, намус чамалы? Урам буйлап, илгә коткы салып, онытабыз кайчак чаманы? Нигә юк ул кайбер кешеләрдә тәүбә итү, яну, үкенү? Рәнҗетсә дә кемне кимсетсә дә, яттыр аңа гафу үтенү. Нигә икән кайбер кешеләрдә күңел тарлыклары, усаллык? Кая киткән халык сокланырлык, күңел матурлыгы, үзаллык? Ялагайлык сөймәс йөрәгемнең борчылуы юкка түгелдер. Соңга калмыйк, дик күк сабыр күңел. Сүз әйтер чак, төгәл, бүгендер.
таптым. Мин аңладым, уң юлым, бір юлы сул юлымда, бірге тұташқан шаптым. Қарамадым киріге, биреде ізлерімнің тиренлігі сайыққан. Қалдым, мен адаштым, қайта уастым анында шәуләсіз ағашлар ұрманында. Анда сураланным шатында, сәфәрім азағында, таңнарым көз алдымда. Таңнарым көз алдымда. Қайттым, туып өскен юртыма, бар нәрсе орынында, өзгеріш тиғанымда. Өзгеріш тиғанымда. Өзімні ізләдім. Кеше ул үзе бер дөнья. Ул дөньяның эчке кануннары, яшәү даирәсе, рух, күңел хәзинәләре бар. Кеше белән кешенең дә аермасы зур. Кешеләр арасында шәхесләр бар. Араларында зурраклары, кечерәкләре бар. Олымы, кечеме ул кеше шәхес. Шәхес ул рухи камил, акыл иясе булган зат. Дөньяга үз карашы, үз бәһасе булган тәҗрибәле, кыйммәтле кеше. Үзен кеше итеп тоюдан, үз бәясен, кадерен белүдән шәхес башланыр. Үзен ил улы итеп тоюдан һәм яшәүдән гражданин башланыр. Үзенең сәләтен ачудан, үзен белемле итеп тәҗрибә туплаудан белгеч башланыр. Шәхес ул күпләр хөрмәт иткән дәрәҗәле кеше. Шәхес ул олы эшләре белән дан алган ил кешесе. Шәхес ул халыкның кадерле ул кызлары. Берәү дә судан пак, сөттән ак түгел. Камилне камил белер. Көн булсаң, көндәй була бел, ай булсаң, айдай тула бел. Олылык яшь белән дә, мал белән дә түгел, камиллек белән. Камиллеккә ирешү, тулышу, җитешү һәм кирегә китүгә мисалдашма мәкалләр. Туган айның күңеле һәр вакыт шат. Ай бер тулышканнан соң кире кайтыр. Айның йөзе тулы булып күп тормас. Яшь ай кимүдән курыкмас. Дәрья кайтса, күл ташыр. Ташыган диңгез дә кайта. Ай һәр вакыт тулы тормый, чокыр һәр чак сулы булмый.
Җимеш камилле өлгерсә, үзлегеннән үзелеп төшәр. Кырмаган кое булмас, ярылмаган таш булмас. Кимемәгән су булмас. Көн белән көн бер булмый. Алга атылса таган, әлбиттә, кайтыр артка табан. Камиллекнең җитешсезлек белән бергә булуына һәм бер-берсенә сәбәп булуына мисалдаш мәкалләр. Тау булгач, чокыры булыр. Урман бүресез булмый. Урман чатыры белән ямлы. Җир чокырсыз булмас, урман киексез булмас. Агач ботаксыз булмас. Арыш бошаксыз булмас, бодай кылчыксыз булмас. Башмак балчыксыз булмас, арпа кылчыксыз булмас. Иген кибәксез булмас. Затлы, химмәт иясе асыл кешеләргә мисалдаш мәкалләр. Атның бары тулпар булмас, кошның бары шуңкар булмас. Тулпарга тиң ат булмас. Алмас таш туфракта ятса да алмас, кирәкмәс дип күргән кеше алмый калмас. Кояш йолдызлардан нур алмый. Өке йоны белән, былбыл өне белән, төлке тиресе белән кадерле. Җәүһәрне искегә төрмиләр. Асыл нәрсә зур булмый. Ишин камиллек, затлылыкның үз кадерен югалтмауына, эзе, әсәре бетмәүгә мисалдаш мәкалләр. Алтынга кырт төшми. Алтын шеремәс. Алтын кайда да алтын. Алтынны тут алмас, суны ут алмас. Кеше хисе катламнарда яткан руда төсле. Җиңел түгел аны табу һәм кузгату. Ләкин бер таптыңмы, бел, җинаят аны кадерсезләү һәм югалту. Иң яхшы хис кешеләргә шәфкатьлелек. Бу кешедә иң улы көч, әмма беләм, кеше күңелен аңлау өчен, барлау өчен аның бөтен матурлыгын хокук кирәк. Керергә дус күңеленә. Анда юл тик бер генә. Гүзәллекне юлдаш итеп ал гомергә. Гүзәл булсын эшең, гүзәл булсын сүзең, хисең. Җирдә иң зур гүзәллек кеше дигән исем. Тормыш җебен эрле көннәр, бер йомгак итеп урый. Ләкин җанны җиттай сузый, я бәйләп куя булмый. Һәрбер көндә сынала җан, яхшы яман арасы. Үз юлыңны үзең сайлап, тормыш буйлап барасы. Һәрбер көндә сынала җан, яхшы яман арасы. Үз юлыңны үзең сайлап, тормыш буйлап барасы. Тормыш буйлап барасы. Әй дускаем, тормыш җебе өзелә дә ялгана. Язмыш шулай язган дие, үз үзеңне алдама. Һәрбер көндә сынала җан, яхшы яман арасы. Үз юлыңны үзең сайлап, тормыш буйлап барасы.
Tırmış jeben erli günler Barda şunda jıyıla Hikim vakını qabat Sütüp qarau tıyıla Her bir günde sınalacağım Yaxşı yaman arası Üz yolunu üzün sayılap Tırmış boyla barası Her bir günde sınalacağım Yaxşı yaman arası Üz yolunu üzün sayılap Tırmış boyla barası Üz yolunu üzün sayılap Tırmış boyla barası Hürmetli radyo dinləyişi yakın dostlarыбыз, әле siz kişi ул үзе bir dünya isimli topşırı dinladığız. Материаллар Нәқи Сәнбәтнең татар халык мәкалләре, Гайса Хусейновның таштагы язулар җыентыкларыннан алынды. Һәм Әфхан Гыйззәтов, Әсхәр Кашфуллин, Рәмис Аймәд, Әсхәт Галиев шигырьләре кулланылды. Ә инде музыкаль яктан Илшат Шәйхуллин башкаруындагы Гомер елга исемле җыр, Илнар Гәрәев башкаруындагы Яшәү үзе бәхет дөньяда, Наил Әзгәмов башкаруындагы Көзгүләр, Илнас Сафиуллин башкаруындагы Мин үземне эзләдем һәм Салават Фатхетдинов башкаруындагы Тормыш җебе исемле җырлар бизәде. Тапшыруның авторы Зәлия Хисәми.